Мин татарча сөйләшәм, татар булып яшим. Мин татарча яратам, татар булып эшлим. Көненә 24 сәгать татар булганыма, йөрәгем татарча тибә, шуңа горурланам. Бүген без сезнең белән сәламәтлек темасына сөйләшербез. Сәламәтлек булса, барысы да булыр дигән сүзләрне күпләрегез ишетеп беләдер. Әйдәгез бу җитди темага кагылып китик. Сегодня поговорим о здоровье. Здоровье – неотъемлемая часть в жизни каждого человека. Как говорится, в здоровом теле здоровый дух. Но обо всем по порядку. Сәламәтлек – health – здоровье. Сәламәтлек – health – здоровье. Охрана здоровья человека, здравоохранение – одна из функций нашего государства. В мировом масштабе охраны здоровья человека занимается Всемирная организация здравоохранения. Сәламәтлек саклау – health care – здравоохранение. Сәламәтлек саклау – health care – здравоохранение. Для состояния организма человека существует понятие нормы. Отклонение от нормы может явиться признаком и доказательством ухудшения здоровья. То, что мы называем болезнью. Sheer, disease, болезнь. Sheer, disease, болезнь. Sheerләргә, to be ill, болеть. Sheerләргә, to be ill, болеть. В татарском языке sheer означает заразную и сложную болезнь. Поэтому для обозначения незначительного нарушения здоровья принято говорить так. Ауырдым, got sick, болел. Ауырдым, got sick, болел. Хәтта йоклаганда да мин татарча сөйләшәм. А хәзер өйрәнгән сүзләрне кабатлап алабыз. Сәламәтлек, health, здоровье. Сәламәтлек, health, здоровье. Сәламәтлек саклау, health care, здравоохранение. Сәламәтлек саклау, health care, здравоохранение. Sheer, disease, болезнь. Sheer, disease, болезнь. Sheerләргә, to be ill, болеть. Sheerләргә, to be ill, болеть. Ауырдым, got sick, болел. Ауырдым, got sick, болел.